Людей очень много, иногда мы не можем учитывать при распределении групп дни, которые вы хотели. Никаких проблем, каких прошлые годы, скажем, у нас не будет. Есть все возможности дальнейшего обучения языков, живое общение, не выходя из дома, это касается уже у кого есть все возможности, молодого поколения еще. Онлайн, Анатолий у нас, она уже знаменита. Списки групп, которые вы зачислены согласно документам, скажем, кто только сдал документы. Я хочу свободно уметь разговаривать на татарском, чтобы без запинок, чтобы я на чисто литературном татарском мог изъясняться без добавления русских слов, так как мы все-таки находимся в Татарстане. И вот в городе особенно очень много русскоязычных людей, больше все-таки. А я хочу на чисто литературном изъясняться. Я думаю, получится. Даже есть такое как предположение, что, возможно, я с кем-то смогу подружиться, и мы будем друг друга вместе подтягивать, сможем друг друга как бы вытягивать и еще лучше друг с другом общаться. Как говорится, у всего, наверное, свое время. Видимо, просто созрел к этому. Вот и все, наверное. Я так думаю. Мы хотели изучить татарский язык, потому что у нас 2 детей. Да, мы хотели, чтобы они владели татарским языком. Вот. Как бы старшему сыну у нас 5 лет, и дочери 3 года. Мы хотим, чтобы они с детства владели татарским языком. Какой ваш язык? Я очень плохо знаю татарский язык. Дело в том, что как бы учила татарский язык только в 10-11 классах 2 года. С детства не разговаривала на татарском языке, поэтому мои знания очень небольшие. У меня знания тоже татарского не сильно большие, то есть я более-менее понимаю речь, то есть, у меня плохо с изъяснением, поэтому, научить детей с таким знанием языка тоже является проблематичным, поэтому вот с супругой решили пойти на эти курсы. А когда вместе легче будет? Во-первых, да, я думаю, это и удобно, и транспортнее, и в целом я думаю, что это будет удобнее и продуктивнее. А что ждете от курса, какой у вас будет уровень? Мы поставили себе А2, но посмотрим, как оценят преподаватели наши знания. Мы хотим, чтобы наши знания повысились до такого, чтобы мы могли Нам нужно изъяснять. Мы идем к свободному разговору, то есть к литературному, спокойному татарскому разговору. Вот эту цель получить хотели. А как думаете, почему раньше вы не смогли? Я потому что я приезжий человек, то есть, в общем-то, я не родился в Татарстане, я приехал в 15 лет сюда только, и поэтому, мое знание татарского просто основывается, на базовых знаниях тюркских языков, то есть, поэтому мне более-менее легко понимать, но тяжело говорить. Я тоже приехала в Татарстан только в 2002 году, поэтому постепенно, понемножку изучала язык, то есть какие-то знания у меня есть, то, что в 10-11 классах я изучала. А такого общения в татарском не было. Круг общения всегда на русском языке, поэтому поддерживать знания, которые уже получили татарского языка, очень сложно. Поэтому приходится постоянно повторять. Дома мы, конечно, пытаемся заниматься, купили несколько книг, мы читаем, дома изучаем, но самостоятельное изучение это все-таки проблематично. Нужно ходить на какие-то специализированные курсы, поэтому мы записали сюда. Bilim endi Noysharraqda A2 ga yozildim o'zim. O'zim tatar oilasida o'sganman, tatarcha сөйләшкән инде бала чак булганымда. Аннары инде урыс мәктәпкә барганмын. Татарчаны онытырга башладым, урысча сөйләштем. Аннары инде Ташкенттан мин үзем, анда бер Райхан апа Маняпова бар. Ул мин татар телене өйрәткән иде. Бик яхшы укытучы, мине бик яхшы өйрәтте. Хәзер мин аның өчен сөйләшәм татарчада, шулай. Инде бик яхшырак татарча сөйләшергә, инде башка кешеләр белән җиңел аралашырга башкалары белән дә.
Шуның өчен килдем монда. Ел сайын Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында түләүсез татар теле курслары оештырыла. Әлеге курслар 3 ай дәвам итә. Менә быел ул 18 сентябрьдән башланачак һәм 15 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Әлеге курсларга инде бүгенге көндә 800-дән артык кеше язылды һәм алар төркемнәргә бүленеп, димәк, менә шушы төрле дәрәҗәләрдә татар телен өйрәнәчәкләр. Гадәттә безнең курслардагы татар тел дәресләре алар коммуникатив юнәлештә алып барыла. Димәк, татар тел дәресләренә язылучылар алар дәресләрдә татарча аралашырга, сөйләшергә, диалоглар төзергә, монологлар сөйләргә өйрәнәләр. Һәм әлбәттә инде дәрәҗәдән чыгып, мәсәлән, А1 дәрәҗәсе яки А2 дәрәҗәсе, Б1 дәрәҗәсендә, димәк, лексик, грамматик материалны үзләштерәләр һәм аларның сөйләм күнекмәләрен үстерүгә төп игътибар бирелә. Менә курслардан соң дәрәҗәсе никадәр үзгәрә? Бигрәк курсларга язучылар арасында безнең ел сайын А1 дәрәҗәсендә күбрәк халык җыела, чөнки бу беренче тапкыр элементар дәрәҗәдә, димәк, татар телен беркайчан да өйрәнмәгән кешеләр языла, гадәттә рус кешеләре, ләкин ниндидер сәбәпләр аркасында башка төбәкләрдә яшәп кире Татарстанга кайткан татар кешеләре дә була. Димәк, алар татар телен абсолют белмәгән кешеләр дип әйтик инде, һәм аларны шушы 3 айдан соң үзләре турында, үзләренең гаиләләре, эшләре, укулары турында сөйли алалар һәм үзара аралашырга күнегәләр. Менә көндәлек тормышта төрле ситуацияләрдән чыгып аралашу күнекмәләренә ия булалар. Шулай ук инде курсларда алар татар дөньясы турында мәгълүмат алалар. Менә халык авыз иҗаты үрнәкләре белән танышалар, татар җырларын өйрәнәләр, татар шагыйрьләренең әсәрләре белән танышалар. Гомумән аларга татар дөньясы турында мәгълүмат җиткерелә. А1 булар тестан төркемнәр бар. A1 ул элементар дәрәҗә, димәк, менә безнең курслар бит инде ел сайын оештырылгач, кемдер мәсәлән A1 дәрәҗәсен үткәннән соң ул A2 дәрәҗәсендә дәвам итә ала. Бу дәвам итүчеләр дип әйтгәндә рус телле кешеләр, башка милләт вәкилләре, әмма инде Б1 дәрәҗәсе бар, ул күбрәк татар кешеләре, ләкин алар үзләренең белемнәрен тагын да тирәнәйтү, камилләштерү өчен шушы курсларга йөриләр. Аларны бигрәк тә грамматика кызыксындыра, грамматик материалны тирәнрәк үзләштереп һәм аудитория каршында чыгыш ясарга өйрәнеп, һәм төрле әсәрләр белән танышып дип әйтгәндә, шулар турында фикер алышырга өйрәнәләр. Ничә төркем була икән? Барлыгы быел безнең 10 төркем, димәк, шуларның 6-сы бу A1 дәрәҗәсендәге төркемнәр, димәк, аларның саны һәр вакыт күбрәк була. 2 төркем безнең бу A2 дәрәҗәсендәге кешеләр һәм 2 төркем бу Б1 дәрәҗәсендәге кешеләр. Укулар кайчан башлана икән? Укулар быел 18 сентябрьдә, димәк, менә дүшәмбе көнне инде беренче дәресләр башлана. Гадәттә дәресләргә йөрүчеләр, алар 2 көн киләләр институтка, бу дүшәмбе һәм чәршәмбе көнне, яки аерым бер төркемнәр алар сишәмбе һәм пәнҗешәмбе көнне. Ана теле программасы. Әйе, менә без инде һәр вакыт шушы курсларга йөрүчеләргә башта да әйтеп куябыз, курслар ахырында да әйтәбез. Менә безнең бит әле курслардан тыш ана теле онлайн мәктәбе ярдәмендә татар телен өйрәнеп була. Шуңа күрә курслар тәмамлангач, сез менә үзегезнең белемнәрегезне алар белемнәрен югалтмасыннар өчен, тагын да сөйләмнәрен камилләштерсеннәр өчен, февраль аенда ана теле онлайн мәктәбенә теркәлеп, сез 1 ел дәврендә татар телен шулай ук бушлай өйрәнә аласыз дип әйтәбез. Менә онлайн өйрәнү, ул компьютер аша татар телен өйрәнү, ләкин ул ниндидер күнегүләр язуга, грамматик формаларны өйрәнүгә кайтып калмый. Ана теле онлайн мәктәбендә шундый ук җанлы аралашу дәресләре бар. Менә безне шатландырган бер күрсәткеч, шушы курсларга язучыларның яше буенча алар бик төрле. Алар арасында яшьләр, күп студентлар, магистрантлар, Казанның төрле югары уку йортларында белем алучы студентлар бар. Һәм шулар белән бер рәттән төрле оешмаларда эшләүче урта яшьләрдәге кешеләр. Һәм инде менә ел сайын шушы курсларны сагынып килүче безнең пенсионерларыбыз, чөнки пенсионерларга шушы курслар үзара танышырга, үзара аралашырга мөмкинлек бирә. Шуңа күрә олы яшьтәге кешеләр дә ел сайын шактый күп була.